Assalamu alaikum газиз дин кардәшләрем. Күптән түгел мин сезгә мөрәҗәгать иткән идем. Дөресен әйткәндә ярдәм сорап, приют дигән үзәккә сезнең ярдәм кирәк. Без көн сайын шуның кадәр кешеләрне ашатабыз. Шушы приютта һәм безгә хәзер кешеләр алып килгән азык-төлекне саклау өчен махсус склад кирәк. Шушы складка ярдәм итсәгез бик рәхмәтле булыр идек дип әйткән идек. Рәхмәт яусын, кемнәр безгә ярдәмнәрен күрсәтте. Ләкин шушы мөрәҗәгатьтән соң мин инде аңладым, күп кеше приют дигән үзәкне аңламыйча калды. Хәтта миңа язучылар булды. Хәзрәт рәхмәт сезгә ятим балаларга ярдәм иткән өчен, тегенең өчен, моның өчен. Шуңа күрә бүген кичкенә генә шушы фильмда мин инде сыешырга тырышырмын, вакытыгызны күп алмаска. Мин менә шушы приют үзәгенең нәрсә икәнен аңлатасым килә. Монда ятим балалар белән бәйле түгел, бу приют дип без аны атыйк инде, чөнки аның исеме шул. Бу безнең Казанның үзәгендә, менә монда безнең зур базар, колхоз базары дип белә инде аны кеше. Шуның артында менә монда бар парковка, машиналар җыела торган урын. Рәсми аның адресы Бурхан Шәһиди 26-нчы йорт дип атала. Менә монда инде ничә ел тора шушы приют үзәге, менә монда язылган бесплатная помощь нуждающимся, ашау, ичү һәм яшәү. Бу нинди үзәк? Беренчедән мин монда нинди нәрсә эшләп йөрим дисәгез, Рамазан аеның ахырында муфти хәзрәт үзенә чакырып, Камил хәзрәт миңа инде шундый фәрман бирде. Хәзрәт Диния нәзарәте исеменнән без менә шушы үзәкне шефлыкка алырга тиеш һәм монда ярдәм итәргә тиеш диде. Без инде самигъна ва атагъна ишеттек һәм буйсындык хәзрәтнең фәрманына. Шуңа күрә мин инде берничә ай хәзер монда шумып, нинди тәртип, нинди җитешмәгән урыннар бар, шуларны өйрәндем дә. Без инде бүгенге көндә менә шушы үзәк белән хәтта җитәкчелек итәбез дисәк тә, инде ул дөрес булыр иншалла. Бу приют нәрсә эшли? Без монда кешеләрне ашатабыз. Менә кемнәр ашый, хәзер инде мин аңлатырмын. Кирәк булса, без аларны монда урнаштырабыз, аларга ятак бирәбез. Менә Казанда һәм якын тирә шәһәрләрдә әгәр дә кемдер өйсез кала икән, кемнедер инде телемә әйтергә авыр, ләкин ул да була, балалары урамга чыгарып атса, килешмичә чыгып, кемдер су буеннан эзләп тапсалар, кемне каяндыр подвалдан эзләп тапсалар, аларны монда китерәләр һәм без аларны монда ашатабыз, без аларны юындырабыз, без аларны киендерәбез һәм аларга вакытлыча яшәргә урын бирәбез. Һәм инде аннан карыйбыз аларны гаиләләренә кайтарыргамы, картлар йортына урнаштырыргамы, хастахана, больницаларга җибәрергәме, чөнки авырулар күп. Менә бу шундый үзәк. Һәм иң беренче безнең эшебез, менә монда төп эшебез ул ашату. Менә безнең шушындый кухнябыз бар. Ул 24 сәгать эшли. Көн сайын без монда алып киләбез ризык 300 кешелек. 300 кешелек ризык алып киләбез. Монда кемнәр ашый? Әлбәттә, безнең яшәүчеләр алай күп түгел ул кадәр, ләкин монда шәһәрдән менә кемнең ризык әзерләргә, кемгә сатып алырга авыр, алар бөтенесе монда килә. Бөтенесе килә, менә көн сайын безнең 300 порция ризык ул бетеп бара. Һәм без аны инде өлешчә пешерәбез Кабанорты мәчетенең ашханәсендә, ләкин Аллага шөкер, без хәзер көннәребезне сатабыз. Хәзрәтләр бит инде алар сатырга яраталар. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә һәр дүшәмбене бер мөселман егете сатып алды. Әгәр дә безнең инде көненә бер тапкыр ашату, менә шушы 300 кешене 8-10 мең, 11 меңгә төшә. Ул айына 300 мең килеп чыга, акчасы аның әйбәт чыга ул. Шуңа күрә дүшәмбене бер кеше алды безнең, сишәмбе, чәршәмбе безнең әле буш, атна кич безнең инде менә шушы Мурат дигән дустыбыз безне алып килеп шушлай әзерлибез, ашатабыз. Алар хисабына бу АПМ безнең Ассоциация предпринимателей мусульман Российской Федерации. Алар үзләре игълан итеп, акча җыеп, һәр атна кич, четверг көнне алар 300 кешегә плов пешерәләр. Аннары соң җомга көнне безнең Добрый Казань алды, шимбә көнне әлегә буш. Мин инде буларны әйтәм, кемнәр аларга теләсәләр. Һәм якшәмбе көнне безнең Мәдинә кафесы, Казанда аларның беренче кафелары бар, Алланың рәхмәтендә яусыннар. Һәр якшәмбе алар 300 кешегә ризык әзерләп алып килә. Менә шулай итеп без инде көннәрне өләшеп бетерәбез, Алла бирсә, һәм монда килеп ашыйлар. Кемнәр ашый? Әйткәнемчә, әбиләр, бабайлар киләләр, бик күп намаз әһелләре килә. Менә монда мин 1-2 көн утырганым бар көне буе. Хәтта мин алардан сорыйм, сез бит безнең белән намазга йөрисез, нигә монда ашыйсыз дигәч, кемдер менә кафеда эшли иде,
калдым, кафе ябылды ди пандемия вакытында, кимдер эшсез калдым ди. Шуннан да җәмәгать үзең менә монда утырганда аңлыйсың, бик күп кешеләр авыр хәлдә, шуңа күрә алар ашыйлар. Татарга, урыска, мөселманга, мөселман түгелгә без карамыйбыз. Хәтта әбиләр килеп, можно, сыночек, я тебе свечку поставлю дип әйтәләр, рәхмәт әйтеп. Шуңа күрә кеше ашый. Димәк, бу кирәк. Менә монда безнең инде шулай кичкенә генә кухнябыз. Менә монда кешеләр киләләр, biz аларга бүлеп бирәбез. Бүлеп бирәбез, тәүлек буе монда ризык саклана, холодильниклар, суыткычлар бар. Инде монда пешермибез, чөнки мөмкинлекләр юк. Менә бүген безнең Илдар абый, салам алейкум. Бүген нәрсә? Бүген безнең аш, тавык шулпасы. Сагат 10-га безнең беренче порциялар килә инде, 150 порция. Сагат 10-га килә. Сагат 2-гә безнең икенче аш килә. Шуңа күрә көнгә 2 тапкыр пешерәбез, көнгә 2 тапкыр таратабыз. Хәтта мондагы кешеләр дә белсеннәр өчен инде. Әлбәттә, сыйфатны эшлисе килә инде. Шуңа күрә ни өчен менә склад ясыйбыз? Чөнки монда безнең бытовкалар тора. 2 бытовка безнең ризык белән тулган. Кемдер крупа ярмалар алып килә, кемдер ит күтәреп килә. Без халал ит кенә алабыз. Бөтен нәрсә халал монда. Кемдер сыйык май күтәреп килә. Монда безнең бытовкалар тулды. Ни өчен без склад ясый башладык? Кабан арты мәчетендә, монда якын ул. Без шунда тутырып бөтенесен сакларга, чөнки ул әманәт бит кешедән килгәч. Без инде аларны шунда саклыйбыз. Менә монда инде киләләр. Үзебезнең татар әбиләре бик күп килә. Ашап, әмин тотып, дога кылып китәләр инде. Димәк, бик кирәкле инде. Менә монда кичкенә генә экран да бар. Менә бүген генә пенсионерлар 4-әү, әле баса гына башлаганнар, эшсезләр 2-әү булган. Менә шулай кеше килә дәген, мәсәлән, үзенең генә баса инде. Ул безнең статистика бара көндәлек. Шул 300 кеше ашый инде. Кайбер көндә инде көндез үк ризыклар бетә. Менә бу беренче безнең өлеше булды. Икенче өлеш безнең кием салым. Монда инде менә уенчыклар да китерәләр. Кеше үзеннән арткан киемнәрне монда алып килә. Аллага шөкер, яхшы киемнәр дә килә. Кайберләре утюклап, чистартып, юып, хәтта вешалкалар белән алып киләләр. Алланың рәхмәте яусын аларга. Ләкин дөресен әйткәндә, хлам дип әйтимме, кимәслек киемнәр дә бик күп, бик күп. Һәм без аларның инде сайлыйбыз, карыйбыз, кемнәр кайсыларын да ташлыйбыз, ләкин бер 60, кай вакыт 70% алып килгән киемне безнең ташларга туры килә. Ул бик күп кеше ала, бик күп вакыт ала. Һәм әле безгә контейнер, мусорный контейнер чакырту, ул үзе бер яхшы бәягә төшә. Менә шуңа күрә үтенеч киемнәр китерәсез икән, китерегез, рәхмәт яусын. Ләкин инде бөтенләй кеше кимәслек киемнәр китермәгез, чөнки андый хәлдә түгел. Кем әйтмешли, безнең исез калганнар да, бомжларда гел бөтенләй алама кими. Шуңа күрә без алып килгән кешеләрне инде монда киендерә дә алабыз. Менә бу безнең икенче өлеше булды. Менә аларны инде шулай матур итеп элеп куялар кызларыбыз. Кешеләр үзләре килеп сайлый. Һәм гомумән шәһәрдән килүчеләр бар. Кемдер китерә, кемдер килеп киенеп китә инде. Менә берәр яңа әйберләр юкмы, яңа завоз юкмы дип әйтәләр инде. Менә шундый безнең бу киемнәр бүлеге. Менә монда безнең инде ишек алды. Бу безнең бер җәннәт пишмагы инде, дип әйтик. Монда безнең инде кешеләр яши. Менә исез калган, ул чыннан да менә беләсезме, мин элек бу эшкә кергәнче уйлый идем, менә бу бомж дигән кешеләр, алар инде эшеп бер нәрсә эшләмичә үзләре шул хәлгә төшкән дип, төрлесе бар. Ләкин беләсезме, менә монда безнең 42 кешелек урын бар, 7 бытовка, алар безнең яшәү өчен киләнгән, тырышабыз инде киләргә, ләкин монда бик күпләр аракы эчми, тәмәке тартмый торган кешеләр бар. Мәсәлән, бар менә кеше авырган, авырганнан соң эшсез калган, нишләптер гаиләсенә дә кирәк булмаган. Ул менә безнең монда алар яшәп яталар. Монсы инде безнең менә вакытлыча 1-2 көнгә генә кабул итеп торган бытовкабыз. Һәм булары инде безнең ничек әйтергә, постоянныйлар. Булар күбрәк эшли торганнар инде. Менә шундый бүлмәләр безнең. Былай бер бытовкада 6 кеше дип әйтәбез инде. 3 ятак, 2 катлы. Менә алар инде шулай киемнәрен шулай әзерләп куялар. Монда әлбәттә инде 3 йолдызлы отельгә бу туры килми, ләкин инде исез калган кешегә каядыр су буенда, подвалда сасып яшәп ятканчы аңа җиңелрәк инде. Без аларны монда алып киләбез, ашатабыз, эчертәбез. Безнең киемнәребез бар, бөтенләй киемнәрен алыштырабыз. Аннары соң әле безнең монда бар, күрсәтәм, мунча, без аларны юындырабыз инде. Менә шулай итеп безнең 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бытовка. Менә монда кызларныкын гына, менә безнең кызлар монда.
Әйе, хайырлы көннәр. Кая киттегез? Мен сезгә кунакка киләм, сез китәсез. Бу безнең Әнис апа. Менә монда инде кызларныкы булгач инде башкачарак. Әйе. Ну, әйтәм бит, отель түгел, ләкин инде урамда калган кешегә бу инде яшәп торырга бар. Менә үзләренең шкафлары бар, караватлары бар. Утлар яна. Әйе, әкрен генә шул бу бытовка дип әйтәбез инде, аларны дагын алыштырабыз, яңартабыз. Менә көннәрне ашханада. Баба Люда, как у вас дела? Добрый день. Әйе, менә безнең инде монда абыстайларыбыз тора. Әйе, менә бу безнең Рәсәйнең лаеклы атказанган укытучысы, математик укытучысы ул. Нишлисең, ул менә ул да бездә инде. Ул да бездә, нишлисең? Менә анда безнең бер ханым утыра. Менә булар инде җиңел тормыштан килгән кешеләр түгел, кызганычка каршы. Тегендә безнең ирләр, нәкъ шундый ук битовкалар. Менә шушында инде алар безнең яшиләр. Хәтта кемдер ярты ел яши. Әйе, нишлисең инде без аларны карыйбыз. Кая җибәрергә, гаиләләре белән тоташтырыргамы, туганнарын эзлибез. Менә шулай инде аларны монда кунак итәбез дип әйтсәк тә була. Менә бу безнең бакча. Әлбәттә алар инде бөтенсе дә тик ятмый. Җәмәгать бар, йөри алмаучылар да, кастелләр белән йөрүчеләр дә. Менә бу безнең кичкенә генә бакча. Менә Аллага шөкер, мөселман егетләре безнең бүләк итте. Бер куплы бакчага су сибергә ёмкость дип әйтәбез инде, су савыты. Менә моны бүләк иттеләр безгә. Бу безнең килде, Нефтекамскидан килде, попутный груз булып. Үзебезнең утыннар бар, мунчага, хәзер әле мунчаны да күрсәтәм. Әле монда безнең эт ясы бар, этне күчергәннәр ахыры. Бездомный эткә үй тапканнар ахыры. Менә монда икән, күләгә куйганнар. Менә бакча, помидорлар, чәчәкләр безнең үсә. Менә безнең Донецкидан килгән кунагыбыз, ул инде 2 ел тирәсе Лаиш районында су буенда яшәп яткан. Су буенда яшәп яткан. Света, ничек хәлләр, как дела? День и ночь работает она у нас. Вот, помидорлар бәйле, карагыз, әле сезнең бакчада кыярлар чәчәк ата микән помидорлар? Безнең бакчада уже чәчәк ата. Света инде ул беренче килгәндә бик кибе биткән иде. Хәтта без аны ашата алмадык. Менә уйлап карагыз, ашказаны шул кадәр кысылган, ул ашый алмый иде. Менә хәзер инде моторланып китте шулай. Шибәрләнеп китте, әле без аны кияүгә бирибез, Алла бирсә. Менә монда инде шундый кичкенә генә бакча. Менә шүпшар дигәндә, менә бу кием инде безнең. Кием, шүбе, гел җыела, нишләтергә белмибез, чөнки бик начар киемнәр китерәләр. Менә безнең инде бу үзәк өчен, менә бу бина өчен, бытовка өчен аерым бер йолдыз бирергә була. Әйе, отельгә. Бу безнең муфти хәзрәт, менә монда 2 бытовка бүләк итте. Бу элек корбан өчен әзерләнгән булган, ләкин инде муфти хәзрәттән сорагач, ул аны безгә бирде. Без монда мунча ясадык. Мунча ясадык, чөнки килгән кешеләрне кайберләре үлеш теге исләнгән була, алар ел буе юынмаган булалар. Без аларны менә монда юындырабыз инде. Менә бу безнең монсы киенә шишенә торган урын, хәтта менә бит утюклар бар безнең бар. Менә монсы юына торган урын. Моны безгә шәһәрдә мунча тутучылар акча җыеп шулай эшләп бирделәр. Һәм менә монда чабыналар инде. Монда чабынырга була. Пинникләр, себеркеләр бар, бөтенесе. Монда алар инде көн атнасына 2 мәртәбә ягабыз, ягалар, кешеләрне юындырабыз инде. Менә шундый безнең мунчабыз. Мунча кирегә килегез. Менә шундый безнең инде кичкенә генә үзәгебез. Әлбәттә безнең әле проблемаларыбыз зур. Монда иң зур проблема, мөхтәрәм җәмәгать, безнең монда юк туалет. Безнең монда юк су. Кеше иртә белән торгач, кая барып йомышын үти, дөресен әйткәндә, кая битен юа, кулын юа. Шуңа күрә бүген без водоканал белән сөйләшүләр алып барабыз. Монда су китерергә, монда канализация китерергә. Менә шуннан соң Алла бирсә, безнең инде монда яшәү күпкә ничек әгәр әйтеп булса инде яхшырак булачак, инде уңайлырак булачак. Шуңа күрә бәлки киләчәктә Алла бирсә без инде республика, шәһәр җитәкчелеге белән килешеп ниндидер яңа биналар да алырбыз. Чөнки кир юу бүлмәләре кирәк, кешеләрне кабул итәргә. Әле парикмахерский Алла бирсә безнең монда эшли, атнага бер мәртәбә. Аңа махсус урын кирәк. Медпункт, медиклар белән эшлисебез килә, чөнки авырулар күп араларындалар. Каядыр су буенда ятып үлсәләр дә күбесендә күрмичә калырга мөмкиннәр. Шуңа күрә менә шундый бер изгелекне башладык инде. Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Һәрберегезгә дә кемнәр безгә өлеш кертә, ярдәм итәләр. Алланың рәхмәтендә булыгыз һәм безгә инде бу үзәкләрдә килеп алгайган көннәребездә яшәргә язмасын. Балаларыбыз хөрмәтендә, аныкларыбыз хөрмәтендә Раббим безне яшәтеп, иман белән үз хузурына кайтарса иде. Исән, имин булыгыз, Алланың рәхмәтендә булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.